Bismillahirrahmanirrahim. Kuptan indi eytələr, ana sütü bilən kirməsə, tana sütü bilən kirmey. Bağlarımızda Allah-u Teala şu turu yolda nık kılsın için etiyeninin duası bik mühim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yangırıy her bir jırda Bismillah, Bismillah. Büyük gurur tağlarda Bismillah, Bismillah. İmanla köngülde Bismillah, Bismillah. Bu söz işitiler Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Менә ул гаилә турында без быел җыелдык, быел бит шундый җыл безнең. Ул бит бик кирәкле нәрсә ул. Менә гаиләдә бөтен нәрсә туа безнең. Бөтен тәрбия. Күптән инде әйтәләр, ана сөте белән кирмәсә, тана сөте белән кирмей. Менә шуңар ул тәрбия. Менә кызганычка каршы күп гаиләләр бүген аерылышалар. Менә нигә? Менә нәрсә сәбәп шуның? Biz onun turunda ularga tiyez. Менә нигә күп гаиләләрдә менә әтиләре юк и баланы тәрбияләй әнисе бер үзе. Менә шуның турында без гел сөйләргә тиеш. Шуны гел үзара без фикер алышырга тиеш. Менә нигә ул шулай була? Шуңар менә бүген менә мондый очрашулар, алар бик кирәк и менә күбрәк аларны кирәк оештырга, мондый чараларга кирәк яшьләрне чакырга. Без балаларны кирәк үзбез белән алырга, өстәлгә утыртырга и алар белән бергә аралашырга. И балалар безнең менә гаиләләр белән үзара аралашсыннар, берсе белсеннәр. Менә шундый нәрсә безгә җитмей. Шулай итеп бик шанып калабыз. Менә шундый бик яхшы бүген хәзрәтләр җыелган. Зур рәхмәт Салих хәзрәткә. Менә зур итеп безне кунакка чакырган, оештырган. Бу чарага мин бик зур күңел белән килдем. Без моның турында, моның ичке фикерләрен, менә нәрсә монда сөйләшкән, мин Мәскәүгә барып, үзбез белән активистлар белән очрашып, шулар белән әле уртаклашып, шул фикерләрне шунда алып барырмын. Şuralarda köpün başlayıp. Hayırlı Hazret. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. İbrahim aleyhisselam dua kıldı. Rabbi cünübni ve beniye en na'budul asnam. Ya Rabbim üzümni, ham minim neslimni putlarga tapınudan sakla. Rabbi cehalli muqimis salati ve min zurriyeti. Ya Rabbim Allah üzümni namaz okuşu ham minim neslimden namaz okuşulardan kıldı. Yani üzü için ham nesli için dua kıldı. Yani bağlar için dua. Bu big zor kural. Balalarımızın Allah'a Teala saklasın için.
Балаларыбызны Аллаһ Тәгалә шушы туры юлда нык кылсын өчен әтиянинең дуасы бик мөһим. Әтиянинең дуасы бик мөһим җәмәгать. Әлбәттә, ushbu чарадан, ushbu кичәдән без һәрберебез үзебез өчен ниндидер тәэсир алабыз, нәтиҗә ясыйбыз әлбәттә. Өйләребезгә, гаиләләребезгә үзара мәхәббәт, мәрхәмәтлек, үз әти-әнәләребезнең хәр-фатихасында булып, үз балаларыбызның, утларыбызның, укучыларыбызның игелеген күрергә насип итсәң, я Раббалла. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله رحمتنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.